Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Татар дөньясына багышланган тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунак бар. Фәрит Гыйбатдинов исемен әйтешкә, аны һәрбер татар таный дип әйтәсем килә. Һәм мин ялгышмамдыр да. Чөнки Чуашстан татарлары дип аташка, әлбәттә, безнең барыбызның да күз алдына биредә яшәүче, милләттәшләребезне җитәкләп алга алып баручы, андагы татар милли-мәдәни автономиясе рәисе Фәрит Гыйбатдинов күз алдына килеп баса. Һәм ул бүген безнең студиябездә кунакта. Фәрит Абдуллович, сезне бүген студиягә чакырдык. Без моны бик рәхәтләнеп эшлибез. Моңа сәбәп тә бар. Алла боерса, тиздән сезгә 60 яшь тула. Менә ничек хис итәсез үзегезне бүген? Ир кеше инде ул гәнең теге 60 туламы, 18 туламы, 40 туламы, ул аның турында бик Уйланмыйдыр инде шул көндә. Мин менә бүгенгесе көндә, менә шушы 60 тулып килгән вакытларда мин үземне ниндидер комфорт хис итәм. Ник дигәндә, бүгенгесе көндә минем Аллага шөкер, тулы гаиләм, әнием янымда, балаларым, оныкларым. И менә бүгенге көннән, бүгенге менә шушы яшәгән Шушы мохиттан мин ничектер тәм табып, рәхәтләнеп яшим. Күп кенә вакыт әйтәләр бит, менә син кайта идең 18 яшенә, яшь вакытка дип инде. Ә мин әйтә идем, ә нәрсә эшләп йөрим мин анда? Бүген рәхәт бит, бүгенге көн белән рәхәтләнеп яшәп, киләчәк көнгә хәтерләнәсе бар. Шуңа күрә әйтә идем, менә шул теге бүген минем юбилей дип, минем аерым ниндидер хисләр юк. Ә менә шуңа, шулай, шул вакытта да сизәм, бүгенге көндә миңа рәхәт. Фәрит Абдуллович, менә әйтәләр бит, ир-атка э, бу гомер, яшәү гомерендә агач утыртырга тиеш ир-ат, йорт салырга тиеш һәм ул үстерергә тиеш диләр. Синең бу вазыйфаларың барысы да үтәлгән инде. Аллага шөкер, мин артыгы да үтәлгән инде. Өйләрен дә салдык инде, э, балаларым да шөкер, малаем да бар, э, ни, оныгым да бар, ни, Аллага шөкер, өч оныгым ир балалар. Бу инде ул Аллага шөкер, әле без алар белән бергә әле урманнар үстерәбез. Алла боерса. Алла боерса. Агач утыртылган инде. Агачлар утыртылган, шөкер. Әйтәләр бит әле, без Фәрит Гыйбатдинов дип әйтешкә Чуашстандагы татарлар һәм иң беренче чиратта андагы Мишәр ансамбле күз алдына килеп баса. Фәрит, синең бит эшләгән эшең иҗтимагый эш кенә түгел. Менә безнең өчен күп вакытта Фәрит Гыйбатдинов дип әйтешкә без шалтыратабыз да, без киләбез, яисә без сезне чакырабыз. Сез һәрвакытта да әзер. Яисә Казанга киләсез, яисә безне Чуашстанда каршы аласыз. Синең бит төп эшең дә бар, син бит укытучы. Әйе, мин 31 ел, менә быел 31 ел булды, нәкъ сәнгать мәктәбенең мин директоры булып эшлим. Һәм мәдәният өлкәсендә мин инде 39 ел эшлим. Менә киләсе елга 40 ел була. Һәм шул 40 елның күп вакытында инде ул безнең бит инде ул сәнгатьнең бу күп кырлы бит инде. Мин күбрәк эшләдем инде шушы бию сәнгатенә, аннан татар халкының фольклорына нигезләнеп эшләдем. Шуңа күрә инде ул җитәкче буларак кына түгел, ә гомумән алганда укыту эшләрен һәм дә фәнни хезмәт ләрне алып бардым. Күбрәк тә инде мишәр татарларының аутентик җыр биюләрен, аларның гореф-гадәтләрен өйрәнеп, аларны күп вакыттан да сәхнәләштереп инде. Аның өчен мин уңайлыклы бар, безнең бит мишәр ансамбле бар, танылган инде. Аннан Тамчы балалар ансамбле бар. Менә шушы үземнең өйрәнгән, күреп үскән дә шушы мишәрләрнең, мишәр татарларының җыр биюләрен Мин теге дөньяга таныту өчен дә 40 елга якын вакыт эшләдем. Фәрит, менә син туган авылыңда калып, туган авылыңда, туган нигезеңдә гомер итәсең. Ләкин тормыш җиңел генә булмаган бит. Әгәр дә менә шул бала чакны искә алсак, әтиеңне хәтерлисеңме? Әтиемне хәтерләмим. Миңа әтием минем 33 яшендә дөньяны калдырып киткән, кинәт кенә шулай шундый хәл белән дә. Апама 4 яшьтән өстәрәк булган инде, миңа өч тумаган. Кечкенә сеңелем минем әле ул дөньяга тумаган булган. Әнигә шул вакытта 26 яшь, әтигә менә әти 33-тә үлгән. Мин аны хәтерләмим, но шулай да Минем шундый сәбәбе бар, аны истә тотарга. Ник дигәндә, ул вакытларда бит инде заманнар тоже бик авыр, авыр булган. Әти минем ул э, кибеттә эшләгән, аннан соң колхозның теге күбрәк завхоз белән халык ач булган ул вакытта. Менә шушы гомер барында, кыска гына 30 ел вакытында ул күп кешеләргә э, шундый күп шундый э, игелек, игелек эшләгән. Кемгәдер ипи белән булышкан, кемдер иген белән булышкан, кемгәдер теге усы белән булышкан, бусы булышкан. Яхшы сүзләре белән миңа менә шушы 60 еллык гомеремдә әти турында бер генә дә начар сүз ишетмәдем. Күбесе әйтәләр, син дә әтиең кебек шундый ук миһербанлы, шундый ук теге дөньяга һәм аның халкына шундый яратып караучы дип. Шуңа күрә инде мин аны ничектер үзен кыяфәтен белмәсәм дә, аның менә шушы үземнең янымда икәнен сизеп торам. Әлбәттә, шулай менә сиңа да шундый хөрмәт. Менә күптән түгел генә әле без бер төркем татар басмаларының баш мөхәррирләре белән Чуашстанга экскурсиягә барып кайттык. Без андагы татар тормышы белән таныштык, үз күзебез белән күреп кайттык, яңа баштан бер тапкыр. Һәм сиңа булган хөрмәтне без тагын бер тапкыр күрдек, инандык. Һәм алай гына да түгел, әле менә һәр кем кемдер кайнанасын, теща дибез инде, бездә татарда әби диләр, кемдер әнкәй дип эндәшә, син кем дип эндәшә торгансыңдыр. Ә мин әби дим. Әйе, үзебезчә әби Бездә дип әйтәсез. гадәти әби. Әйе. Һәм менә әби дә синең турында шундый матур сүзләр әйтте. Бу бит инде әбинең кияүгә карата булган хөрмәте дигән сүз. Менә син үзеңә мәхәббәтне дә сөйгән ярын да читтә түгел, үз туган авылыңда тапкансың. Аллаһ Тәгалә менә шундый ни тормыш иптәше бирде бит. Ул бит ир кешенең теге тормышта уңуы, аның теге шундый бәхетле яшәве билгеле инде аның икенче яртысыннан хатын-кыздан. Билгеле без бит инде ирләр яратабыз әйтергә, без йортта без баш дип инде. Без аны барыбер сизәбез бит инде. Барыбер безнең инде ни муеннарны алар безнең хатыннар борып тора инде. Әгәр инде акыллы хатын, яраткан хатының борып тотса инде ул тагын да монысы уңайрак инде. Билгеле, мин болай үзем иртә өйләндем. 22-дә мин өйләндем, ә хатыныма вакытта 18 тулып кына килә иде әле шуңа күрә. Менә шундый мин әллә инде теге хисләр белән, ниләр белән дә ничектер сизмәдем дә, ничек өйләнеп куйганны белмәдем дә, менә шул туры килде, Аллаһ да безнең никах вакыты җиткән белән очрашып. Ә чын инде менә шундый ошау, инде мәхәббәт инде шундый шундый ул миңа ул соңрак килде. Яши-яши. Яши-яши килде. Менә бу инде ул яратмаган кешең белән бер юрган астында ятып, гомер кичереп, балалар үстерү, ул булмыйдыр, әгәр инде анага хөрмәт итеп, мәхәббәт хисләре булмаса инде. Менә менә шундый миңа шундый Алла Тәгалә бирде ул, үзебездән ерак булмаган Гәрәфи бабайның кызы Вагизә. Менә ул бүгенге көндә миңа аны белән рәхәт, без бер-беребезне тулыландырып шундый теге. Ул инде кеше алдында, балалар алдында мине теге ата кеше итеп инде шундый матур итеп инде шундый тәрбияли дә, и балаларны тәрбияли, халыкны тәрбияли. Минем дәрәҗәмне ул күтәрә. Әлбәттә. Бәлки мин аны күп яктан теге гаилә кешесе буларак теге иҗтимагый хәрәкәттә булганын күрә инде, теге аны озак еллар җитәкче булса инде мин аның янында Гаиләдә күп кенә теге физик эшләрне эшләргә булыша алмыймдадыр. Ә ул бит гомерендә дә әйтми, синең вакытың юк, үзем эшлим, балалар белән эшлибез дип, шуңа күрә инде ул менә ул шунда да тәм табып яши. Бу бит күрсәтә, тулы гаиләнең икесенең шундый бергә бер-берсенә омтылып яшәүләрен инде. Мин аны сизәм, миндә безнең гаиләдә гомумән юк теге төче сүзләр, теге гел теге секунд саен син яратам дип, нитәм дигән сүзләр юк, но без аны сизеп яшибез, сиземләп. Мөнәсәбәттә береңгә береңгә булган. Бер-береңә шундый хөрмәтне дә, мәхәббәтне дә, аны инде безнең балаларыбыз да, танышларыбыз, дусларыбыз да, хәтта сез дә сизеп торасыздар дип уйлыйм. Әлбәттә. Без инде барган саен Чуашстанга, Урмайга барган саен без әлбәттә Сезнең гаиләне күрмичә киткәнебез юк, чөнки үзебезгә кайткан шикелле итеп кайтабыз. Һәрвакытта да өстәл әзер, якты йөз. Ә безгә нәрсә кирәк? Шулай, шулай. Рәхмәт менә шунысы өчен дә. Кикымач күлмәгенә бу билеңне Куйсам аварыңны бар суга. Шушы гадәтеңне яратмыймын, Яшьләргәнсең ярсуга. Шушы гадәтеңне Фәрит, син бит хаҗга барган кеше. Син хаҗи. Менә э, дингә карата мөнәсәбәт. Ул инде Урмай, Чуашстан яклары дин, динне нык хөрмәтләп яши торган халкыбыз яши анда. Менә бу хаҗга бару теләге күптән бар идеме? Хаҗга бару теләге инде аның чыкты инде яшәгән вакытта инде бер, э, бер 10 ел элек инде, 15 ел элек инде. Аны инде ул ниндидер теге өмет бар инде теге. Ну аны без вакытта уйлыйк, әле без монда дөньяви кешеләр, әле безнең элгәрлегебез юк, әле безнең шулай, әле без ну шулай да ният бар иде. Ният, аны ул еракта булса да ул теге шундый өмет, өметле ният иде инде шундый бар иде инде. Ну аннан без дөнья мәшәкате белән буталганбыз. Без инде теге матди яктан уйлыйбыз әле, әле моны эшләргә кирәк, әле бусын эшләргә, әле тегесен. Ну, ният булгастан, Алланың рәхмәте шулай китә бирде, шул бүләкне вакыты җиткәчтән, билгеле. Мин андый вакытта теге барасың дигәчтән, барырга тәкъдим ясагачтан да теге бик шатландым, кабул иттем, конечно. Но шулай да менә инде шул ниятне шундый шатланып, эшләрне эшләп, теге әзерләнеп, әле ул теге белем ягыннан билгеле анда безнең әзерлекләрендә алар әллә ни түгел, но шулай да инде бардым шөкер Аллага. Бардым, күрдем, дөньям мин кире менә әйләнеп, уңай якка әйләнеп шундый теге ис китәрде, әллә инде шундый Кеше аңлап бетерми торган тойгыларга бирелеп, үзебезнең бу дөньяда кунакта икәнебезне инанып, аның кыйммәтләр ул матди дә түгел икән, ни дә икән, рухи байлыкларның бар икәнен сизеп, менә шундый дөнья башка караш белән кайттым. Ул миңа менә калган гомеремдә дөньяга башкача карарга шундый омтылыш бирде. Хаҗда булган булган тоемнарны тагын да этәреп, мин милләткә хезмәт итәргә мин. Мин Алла шул яраткан, тагын да кечерәк итеп үзебезнең татар милләтен нә тагын булган хәлне эшне эшләп, тагын да алар билгеле, ул булмый бер төрле генә эшләп. Ни, аның ике канатлы бит инде ул. Дин һәм аның гореф-гадәте, мәдәнияте һәм башкалары. Бергә бәйләнеп Бергә бәйләнеп барганда гына, ә безнең бит практик яктан да шул Чуашстанда, бездә бит күп үзәкләр түгел, бер безнең светский оешмабыз милли мөхтәрият, там бер якта безнең диния нәзарәте. Без аны үз аңлап, гомер буе шул бергә, ике канат булып, халыкка хезмәт итеп, и аңлап, шуны, шуны эшне алып бардык. Бергә барганда гына безнең халыгыбыз төгәл була, аның киләчәге дә була. И аның бүгенге Чуашстанның татарларының халәте менә шуны күрсәтә дә инде башка регионнарга караганда. Бәлки без ни килгән кунаклар сизәләрдер, бездә ниндидер нинди аура башка халыкта. Аларның күз ни үз аңлап сөйләүләре дә, күрүләре дә, дөньяга карашлары да, гомумән дә милләт буларак, дигән тел ягыннан, гореф-гадәт ягыннан, мәдәният ягыннан алар бездә башка төрле. Алар үзләре аңлап та җиткезәлмидер. Ә шулай да алар башка э, төбәкләргә уңай мисал булып торалар. Фәрит, син бит Татарстанның һәм Чуашстанның атказанган мәдәният хезмәткәренә исем йөртәсең. Һәм менә шушы милләткә хезмәт итү дәверендә, менә шушы мәдәниятны исәпкә алган вакытта да шактый гына зур проектлар тормышка ашкан. Мин инде әйтеп китәсем килә, Урмай моңы, Урмай Зәлидә, Кәрәван сарай, аннан соң э, Фатих Хөсни премиясен дә булдырдыгыз сез, аның укуларын да э, Фәтхи Бурнаш, э, Фәтхи Бурнаш, Арт Мәдхия. Арт Мәдхия, менә шактый гына зур-зур саллы проектлар тормышка аша киләләр. Ә киләчә, аннан соң әле әйтеп китәсем килә, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә синең тарафтан бию дә куелды. Гомумән, менә Ә киләчәккә нинди зур проектларың күзалланамы? Син бит бер дә тик тора торган кеше түгел. Билгеле инде ул. Ул аны теге бүген шуны эшлим дә иртәгә шуны эшлим дип аны теге кеше ул теге бик прагматик була алмыйдыр инде чын. Аны бит ул Аллаһ Тәгалә кемдә үзенә бер төрле эшкәртеп җибәрә. Менә Сиңа вакыт җитте, шуның якта эшләргә вакыт җитте, шуның белән эшләргә дип инде. Э, без инде менә заманында 25 ел күз алдына китерегез, Урмай моңы татар эстрада фестиваленең э, үткәреп, шуны матур үткәреп барганда 25 елдан яптык та куйдык. Матур гына итеп. Нигә? Потом аның бүгенгесендә аның кирәге юк. Бүгенге көндә э, һәрбер икенче кеше милләтебезнең җырлый белә, популяр җырларны. Тагын алар арасында конкурс нисенә кирәк ул? Ә менә инде үзебезнең милләтебезнең теге гореф-гадәтенә багышланган фестивальләр әллә нинди күп түгел. Шуңа күрә аның урынына Урмазялидә фестивален э, башка төрки халыклар белән катышып үткәрде. Ул кирәк, аның кыйммәте зуррак. Шуңа күрә арт мәдхия тукталыйк. Дини җырларыбызга, нәшидләргә, мөнәҗәтләргә бүгенгесендә сорау бар бит инде. Әлбәттә. Бар. Шуңа күрә аның өлкәсендә эшләп, ул бит болай гына түгел, җырладык, биетә киттек дигән сүз түгел. Ә аларны башлап төрле семинарлар үткәреп, түгәрәк өстәлләр үткәреп, аларны җырлаучыларны һәм аларның мөгаллимнәрен шул юнәлештә укытып, аларны аларга ниндидер фикер тудырып, менә шуңа күрә бит инде ул шундый фестивальләр бездә халыкчанрак булып, и яхшырак булып китә. Менә шундыйрак уй-фикерләр. Әлбәттә, киләчәктә дә шундый яңа-яңа проектлар булыр. Без әле яшь. Фәрит, син әниең исән-сау, Аллага шөкер, син әле бала, бала булып яшәү рәхәттер ул. Әниемә минем 84 яшь. Ул, аның әйтүенчә, 26 яшеннән өч бала белән ирдән теге йортсыз, җирсез, нисез калган кеше, шушы менә без аның белән бергә үстек, бергә олыгайдык, бергә картайдык. Әле бүгенгесенә кадәр инде төп эшнең юнәлешләрне ул теге бар ул тертеп бара инде. Аның әйткән сүзе һәр ул ничектер безгә инде ягымлы, без аны килешмәсәк тә инде, без аны анага игътибарлы булырга тиешбез. Ник дигәндә, безнең бит аны яшьтән булган, ул тоемны сизәбез. Ул безнең кадерле кеше икәнен дә, безнең җомахка алып кайтарган кеше икәнен дә. Шуңа күрә рәхәт, әле дә 60 яшендә бала булып яшәү. Ә кайнана белән килен мөнәсәбәте? Монда инде артык тагын да зур нәрсә дә бар инде бу. Теге кайнана, килен кайнана туфрагыннан диләр инде. Менә Аллаһ Тәгалә биргән аларны. Бу инде 18 яшьлек кыз бала килеп, яшь хатын янына, кайна янына килеп инде ул ул да килгән бит инде осознанный хатыны минем алар тугыз бер туганнар. Ишле гаиләдән. Аның әнисе дә шулай ук не кайнана белән яшәгән. Кайнана белән яшәгән, аннан сукыр әбиләре бар, аны тәрбияләп күмгән кешеләр инде шуңа күрә. Ул бит инде үз аңлап килгән кеше. Ну, бүгенге көндә мин бәхетле, ни хатының белән әниең арасында шундый җылы мөнәсәбәтләр булу. Бүгенгесендә бик ул шундый нәзик әйбер инде ул. Күп кенә бит кешеләр без бүген Ауропача яшәргә тырышабыз. Аерым. Гадәтләрне, электән килгән гореф-гадәтләрне теге онытып инде яңача шундый заманча яшисебез килә. Ә шул вакытта менә минем теге Аллага шөкер, әни белән килен арасында, әни белән аның килене хатыным арасында шундый җылы мөнәсәбәт булды. Ә мин аны сизәм, үзебезнең балаларда да, менә без, мин, мин улым тоже өйләнде бит инде, аның, аның да килен. И алар арасында да шундый ук якын тойгыларның булуы, ул шундый табигый күрәм, шундый и матур итеп күрәм. Киле, не, сызылып атмый, значит, андый әйберләр киләчәктә булыр әле. Әйе, шулай булсын. Менә бүгенге көндә Чувашиядә күпме татар яши? Бүгенге көндә Чувашиядә менә дигән 37 мең татар яши. Аларның берсе-берсе дә бер 10 татар татарның артыграк та алады. Бик актив яшиләр, бик матур яшиләр. Теге дөньяның теге вирусы булган теге тел югалту процесслары әкренләп безгә керәләр инде. Но бүгенгесе, әлхәмдүлилләһ шөкер, Чувашстанда яшәүче татарлар чын татар булып, Шуны матур гына яшиләр. Фәрит, менә Алла бирсә туган көнең көнне 1 ноябрьдә сиңа 60 яшь тула. Алар һәрберсе дә үзләренең теләкләрен җиткерерләр. Кемдер язмача, кемдер килеп, кемдер күңеленнән. Менә бу теләкләргә без дә кушылабыз. Ходай Тәгалә сиңа саулык, сәламәтлек бирсен, бәрәкәтле гомер бирсен, һәрвакытта да кирәкле булып яшәргә язсын. Менә аралашулар дәвамлы булсын. Шулай да инде мин миңа берсе әйтә, ул ди, яхшы кешенең юбилеен ди, 2 ай алдан котлый башлыйлар ди, аннан соң тагын да әле юбилей үткәрсәң, тагын бер айга бара торган хәл ди. Мин инде күбрәк үземнең дусларымны, кардәшләремне кемнәр беләләр инде, Казан шәһәрендә 2 ноябрьдә инде үтә торган Габдулла Тукай исемендәге филармония залында Кәрван мирас исемле үземнең 40 ел иҗат иткән әсәрләрем белән бергә шунда минем юбилейны үткәрергә килүләрен нә сорыйм. Бу чара сәгать 11-дә башлана. Алла бирсә. Әйе, Алла бирсә. Ял көне ул. Син үзең сәхнәгә чыгачаксыңмы? Әйе, мин үземнең барабаннарны күтәреп, аннан Алтын бию дигән биюне дә исәбемә биеп барырга Алла бирсә. Билгеле инде, юбилярдан башка шундый иҗади әйберләр аерым бергә булыр. Янда бабай да булырмын, җегет тә булырмын, Алла бирсә. Уңышлар, Фәрит. Рәхмәт. Шулай аралашып яшәргә язсын. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта. инде барыбызга да яхшы таныш һәм хөрмәтле шәхесебез, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура әгъзасы, Татарстанның һәм Чуашстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәрит Гыйбатдинов булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.